Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гайтина, олға таба кайбер темалар турында кыскача. Куркынычсызлык бар нәрсәдән дә өстен, ичке су юлларында тикшерүләр башланды. Яшел тәмләткечләр һәм яшелчәләр сезоны ачык, тәмләткеч үләннәрне нинди бәядән алып була? Куркынычсызлык бар нәрсәдән дә өстен. Бүген ичке су юлларында тикшерүләр башланды. Рейттә дәүләт елга күзәтчелегенең Ярчаллы бүлеге хезмәткәрләре дә катнашты. Аларның нәрсәләргә игътибар итүләре турында тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Дәүләт елга күзәтчелегенең Чаллы бүлеге Россиядә иң зурысы. Белгечләр 5 километрдан артык ичке су юлларын күзәтәләр. Хезмәткәрләр аларны илнең 5 төбәгендә тикшерәләр: Татарстан, Башкортстан, Удмуртия, Киров өлкәсе һәм Пермь крае. Основными, скажем так, объектами или деятельность, в отношении которых мы проводим сегодня патрулирование, это перевозка пассажиров внутренним водным транспортом, перевозка опасных грузов внутренним водным транспортом, погрузо-разгрузочная деятельность в отношении опасных грузов на внутреннем водном транспорте. Шулай итеп, дәүләт елга күзәтчелеге белгечләре куелган буяларны, аларның тиешле төстә булуын, номерларын һәм штатлы урыннарда торуын карыйлар. Алар шулай ук судноларның yüзү кагыйдәләрен бозмавын бәяли. Тикшерү патрульный 13 заманча катеры белән үткәрелә. Стоит самый последний современный речная рация, морская рация. Эхолот позволяет промерять глубину под собой, рисует картинку боковые планы до 150 метров и создает 3D модель дна. Мондый рейдлар айына 11 планлаштырылган. 3 тикшерү Пермь краенда һәм Башкортстанда, берсе Ижевск буасында. Патрульлек навигация сезоны ябылганчыга кадәр үткәрелә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ярчаллыда кызу темплар белән учреждениеләрне җәйге сәламәтләндерү кампаниясына әзерләү бара. Балаларны урнаштыру, ашату һәм куркынычсызлык кебек төп мәсьәләләр хәл ителә. Бу һәм башка темалар бүген мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында каралды. Тулырак хәбәрчебез сюжетында. 2 атна калды, укучыларның тиздән җәйге каникуллары башланачак. Шул ук вакытта Роспотребнадзор хезмәткәрләре балаларын кайнар туклануын оештыру буенча тикшерүләрен тамамлаган. Хәзерге вакытта учреждениеләрне җәйге сәламәтләндерү кампаниясына әзерләү буенча эш дәвам итә. Проходят процедуры экспертизы пришкольные лагеря, летние оздоровительные учреждения, получают санитарно-эпидемиологическое заключение и на особом контроле качества проведенных дератизационных и аккредитационных обработок. Ноэль Мәгдиев Роспотребнадзор хезмәткәрләреннән лагерьләр эшләгән чорда барлык учреждениеләрне балаларны җәйге кабул итүгә әзерләүне контрольгә алуга күбрәк игътибар бирүне сорады. Бу урнаштыру, туклану һәм куркынычсызлык мәсьәләләренә кагыла. И присмотр должен быть, и медицинская помощь должна быть, и лекарства должны быть, и территории должны быть обработаны от клещей и вредителей, от всего того, что бывает. Значит, и безопасность должна быть обеспечена. Ковид һаманда үз урынында кала. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә 30 меңнән артык яңа коронавирус инфекциясе очрагы теркәлгән. Шулы уртача республика күрсәткеченнән 4,6%-ка югарырак бара. Узган атнада лабораториядә расланган очраклар саны узган атнага караганда 5 очракка кимрәк булган. Продолжает функционировать провизорный госпиталь на базе Набережно-Челнинской инфекционной больницы. Количество обращений в настоящее время на невысоком уровне. Временные инфекционные отделения также продолжают работу. Хәзерге вакытта шәһәрдә инфекцион хастаханәдә капиталь ремонт эшләре дәвам итә. Эшләр Г блогында алып барыла. Мэриядә аппарат киңәшмәсендә билгеләп үтелгәнчә, эшләрне август ахырына кадәр тәмамларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яшел тәмләткечләр һәм яшелчәләр сезоны ачык. Бакча һәркемдә дә юк. Яңа пешкән җимешләрне һәркемнең татып карыйсы килә. Күп кенә чаллылар азык-төлек алырга урам базарларына бара. Алар әйтүенчә, монда тәмле һәм бәяләр дә очсыз. Тәмләткеч үләннәрне нинди бәядән алып була? Җавап безнең алдагы материалда. Бу уңышларның бәяләре узган ел белән чагыштырганда үзгәрмәде диярлек дип билгеләп үтә сатучылар. 100 грамм яшеллек бәясе монда 30 сумнан башлана. Кайбер бакчачылар үз продукциясенә ташламалар да ясый. Зелень, пучок, как всегда, это 10 рублей, 15 рублей, 20 рублей. Смотря какой пучок сделаешь. Вот пучок, 20 рублей.
и все. Люди покупают, когда дешево, а когда дорого ставишь, они уже не покупают, потому что не по карману. А я пенсионерка, всем пенсионерку скидки делаю. Сатып алучылар ассортимент яхшы, продукция сыйфатлы дип билгелиләр. Һәм бәяләр турында фикерләр икегә бүленгән. Нам очень все нравится, все вкусно, все, как говорится, свежее, не пластмассовое, и недалеко живем. Цена дороговата, конечно. Цена дороговата. А насколько выросли? Ну, примерно 50 рублей точно, 50-70 рублей и даже 100 рублей. Вот огурцы очень дорогие, ну и помидоры также. Сатып алучылар урам базарларында продукция ассортименты гына түгел, бәясе дә түбәнрәк булыр дип өметләнәләр. Шулай ук тиздән җәй башланачак, димәк бәяләрнең сезонлы төшүе булырга тиеш дип көтә чалылылар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Шолы халкының янәдән яңа диңгез деликатесларын татып карау мөмкинлеге барлыкка килде. Грин сәүдә үзәгенә Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе килде. Киштәләрдә экологик чиста суларда тотылган 35дән артык балык бар. Аларны 20 майга кадәр сатып алырга мөмкин. Бутербродны аз тузлы кызыл балык беләнме яки улдык беләнме иң яхшысы икесе белән дә, чөнки мондый тәмтумның 50 граммында D, E, B12 витаминнарының, селен һәм магнийның тәүлелек нормасы тупланган. Бу иммунитетның һәм гомумән организмның гомуми халәтенә уңай йогынты ясый. Ирак көнчыгыш деликатесларын Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә сатып алырга мөмкин. Коптится она на натуральных опилках, на ольхе, на вишне и на дубе. Очень вкусная, очень нежная. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир. Очень вкусная, богата витаминами, микроэлементами. Рыба все коптится из свежего сырья, что позволяет сохранить все полезные свойства. Диңгез продуктларын яратучылар өчен монда балыкның яңа тотылган 35дән артык түре бар. Кызыл улдык һәм чавыча айрым игътибарга лаек. Очень нравится, все свежее, хорошее всегда. Вот, грех жаловаться, кажется, постоянно. Запах оттуда уже идет, идем уже принюхиваемся. Уже. Икру взяла, чавычу такую соленую взяла, вот горячего копчения взяла и холодного, белорыбицу взяла. Рыбу в тот раз брала, красную чавычу. В этот раз икру только купила. Ну, и пробовали и белорыбицу, конечно, икру, но чавычи у нас лежит душа. Очень вкусная. Ирак көнчыгыш диңгез продуктларын Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсендә 20 майга кадәр Грин сәүдә үзәгендә беренче катта татып карарга һәм сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 мая. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Требуются водители-экспедиторы категории Е. Грузоперевозки по России. Зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 919 626 30 70. В ловно-заготовительную компанию «Промвест» требуются менеджеры, водители, экскаваторщики, стропольщики, кассиры, уборщицы. Достойная зарплата. Подробности в Челнах 77 81 30.